Безнең 450 яңа ел башыннан яңа чоркашлар, 450 районыбыз мөрәҗәгать итте, моның 268 АРВИ, пневмония 82, бу 40% тәшкил итә. Безнең инде 54 райондашыбызны ковидный госпитальләргә җибәрдек. Бүгенге көндә 71 кеше өендә дәвалана АРВИ белән, 67 АРВИ белән, пневмония белән өендә дәвалана. Контактлар белән исәпләгәндә, без 551 кешене медицина күзәтү астына алдык. Безнең контактлар шуның эченнән 61. Безнең инде подтвержденный случайлар күбәйде. Яңа елдан соң 26 подтвержденный ковидка случай булды. Барлыгы узган ел белән кушканда инде 66 кеше. Безнең 54 кеше әйткәнемчә инде җибәрелде, бу 30% тәшкил итә бөтен авыручыларның ковидный госпитальләргә. Һәм инде отрицательный булган очракта без үзебезгә дә салабыз. Инфекционный отделение шартларында үзебезнең 44 районышыбыз дәваланып чыктылар, бу 24% тәшкил итә. Атналык динамиканы караганда, безнең инде әгәр дә менә 15 январьга 102 кеше кабул итә идек, бер атнага хәзер без менә 61 кеше кабул иттек. То есть 40%-ка кимү күзәтелә. Кимү бар, 40%-ка бер ай эчендә дип әйтергә кирәк. Шуның эченнән 34 райондашыбыз ОРВИ белән мөрәҗәгать итте. Следующий слайд. Вот там 27 пневмония белән без кабул иттек, следующий слайд, пневмония чире белән. Итого безнең бер атна эчендә 61 райондашыбыз мөрәҗәгать дип әйтергә кирәк, һәм сәламәтләнүчеләр дә бар, 76 кеше сәламәтләнеп киттеләр. И госпитальләргә бер атна эчендә 8 райондашыбызны алга таба дәвалауга җибәрдек. Безнең Минздрав тарафыннан, сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан үлем очракларына анализ ясалды. Бу 2019 елда чагыштырганда, мин әйтер идем инде, без беренче 6 район эчендә бу шушы үлем күрсәткеченең динамика смертности дип әйтик инде, бездә 19. Вот, менә слайдтан күренгәнчә, все-таки мы не допустили большой рост смертности по сравнению с 2019 годом дип әйтергә кирәк. 50% бар. Менә карасак, бөтен республика буенча безнең үлем очраклары, үлем инде, общий үлем күрсәткече 27% артты. Бар районнар 50%-ка, 40-30% артты үлем. Бу бездә 19 дип әйтергә кирәк. Бу 6-нчы күрсәткеч республика буенча. Все-таки менә бу слайд күрсәтә инде, насколько шушы коронавирусная инфекция повлияла үлем күрсәткеченә инде. Повлияла. Все-таки әйтергә кирәк. Серьезно. Шуңа күрә инде безнең профилактик эше Путин тарафыннан вакцинация игълан ителде. Бүгенге көндә вакцинация уже бара дип әйтергә кирәк. Районга безнең 400 доза вакцина кайтты. Бүгенге көндә без 315 уже районыбызга вакцина ясадык. 315. Хәзер инде теге 5 кешегә бүләсе юк, теге бер кешелек кенә кайта башлады. Уңай әйтергә кирәк ясау өчен однодозная. Вот, шуңа күрә инде безнең бар вакцина, алга таба да кайтачак киләсе атнада. Шуңа күрә бу эшне дәвам итәргә, все-таки коллективный иммунитет булдырырга кирәк районыбызда, чтоб шушы пневмония. Әкрен барамы безнең? Әкрен бармый. Безнең әйбәт болай процент. Кайткан вакцина бүгенге көндә 70% без ясадык. Ну, нәрсә көтәсең? Башка юлы юк инде, давай. Мин просто вакцинаны алга таба да чакырам. Алга кирәк инде, башка юлы юк бит инде. Башка юлы юк, оештырылган поликлиникада специаль кабинет бар. Бу вакциналар безнең участковый больницада һәм лабораторияләрдә бар. Анда барып ясатып була. Я шул Спутник дигәнне кайтарып. Спутник V, да. Спутник V бүгенге көндә инде чит илләрдә дә сатыла дип әйтергә кирәк. Шусы безгә кайтып тора. Моннан платный була диләр аны, так что давай пока башка караганда аласын алып калабыз. Пожалуйста, чыгабыз да ясыйбыз да кайтабыз. Номерам ничә сатты, шулай бит? Аллага шөкер. Инде исән пока. Давай менә. Сез шуны көткән идегез бит инде, давай менә. Давай шуңа серьезно әйтәм, үзегезгә дә, сезнең коллективка да кагыла. Пока всеобщий вакцинация ясатмаенча, без бу чирдән котыла алмыйбыз, башка юлы юк аның. Әзерләнегез. Айдар Апаевич миңа ни процентном отношении липидлар буенча чыгарды. 25-га чыгарабыз. 25-га бирә.